Bu günlerde rayon məktəblərində oxucu balalar, soğuş çırı balaları, tıl veteranları bilə iştirakçı həm onlarını yaxınlaşıb gelişi beyramla təbrik etdi. Bu turda süjetini xəbərlər blogundan soň qaraya alasınız. Xeyirli kech, hörmətli televizor qaraşçılar, Müslim televideniyası özünün tapşırıqlarını başlayır. Xəbərlər çıxarılışı bilən studiyada mən Liliya Şəymiyeva. Bulğan vaqıqalar turunda qısqaça. Büyük Vatan soğuşunda jingüge bu yıl 77 yıl bula. Elibizge jingü getirgen ülkənlər bu günlərdə təbrikləvlər qabul etdi. Rayonumuzun birdən-bir soğuş veteranı Ғұсман Салиховны район başlığı үйіне барып құтылады. Салих Ғұсманов соғышқа 1943 жылының ғинбарында кете, Müslimнен 90 кішіні Ирак күншығышқа ұзаталар. Бәрішлерінің бірсінде ол контузия алып, госпиталь ғаләге дауаланғаннан соң туған яғына қайта. Kırım'da kadar qaraqlığında mada bak katı bəriliş oldu indi. Mada naqbalda bəriliş. Ondan kontuziya aldım ben. Kontuziya alıp hospitala salğanlar hospitaldan mada köpme yatqanmıdır hospitalda turra. Ondan indi үйге koytarıp verdiler neyden kadar. Район башлыгы Альберт Худжин ветеранга Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның котлауын җиткерде, күчтәнәчләр һәм түбәтәй бүләк итте. Район башлыгы бу көнне Байга авыл җирлегендә яшәүче хезмәт ветераннары белән дә очрашты. Дусайдан Сәрмәдия Мирзаянова озак еллар мәдәният өлкәсендә хезмәт куйган, китапханәче булып эшләгән. Аннан 33 ел Дусай клубы мөдире булган. Сәрмәдия апа Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре. Халak üstürdü beni. Yarısı da yasadı, bir işi de yasadı. Şehir sözde yoksa ben olay artık yok şatı bileyim. Avul halkı beni yarattı. Şimdi yarattı, iş sıra atırıştım. Olay tek uşağına ömrümü ütkeresim gelmedi. Biz ütkergen verip ürettiler mi? Bir kubalar. Нәдип Рәкыйповка шушы көннәрдә 90 яшь тулды. Ул да Россия Федерациясы президентының котлау хатын һәм күчтәнәчләр кабул итте. Гомере буе колхозда механизатор булып эшләгән Нәдип абый сүзгә саран, әмма эшкә батыр. Белорус трактор белән Казахстанга кадәр барып җиткән ул. Башка да калмады, Оренбур калмады, Казахстан, салам күптәр. Төрле эшләрдә эшләдек фирмада, сыер саудым, аннан соң доңгыдан да карадык. Аннан соң бакчада Жер қададық, Яшелчә бақшасында эшләп алдым. Оннан соң Яшелчә бақшасыннан соң монда поштага кірдім. Бір 15 жыл соңғы нем шунда эшләп, шунда пенсияга чыктым. Нәдип абый белән Сәхия апаның бергә яшәүләренә бу ел 65 яшь тула. Өлкәннәр озак еллар тигез тату яшәү сыры белән дә уртаклашты. Квартирага кергән кеше күп кенә булды. Кайтты да, ашады чыгып кетте. Оннан болай сәгать шул кичкенеләр 7-ләр тулгаштан Тагын инде кешеләргә хезмәт итәргә кирәк, кайсына пешән, кайсына салам инде эшләгән кеше. Ул эшләгән кеше үзе белә инде. Шулай итеп сәгать 11 сәгать кайтып кермәс инде. Ир эше бу, хатын эше дип бүлеш юк минем тарафтан. Сугыш ачысын татыган, сугыш авырлыкларын күргән Әби бабайлар ил көнгә тынычлык теләп яши. Ил көннәр тыныч, дөньялар имин булсын. Сугыш афатын бер кемгә дә күрергә язмасын. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Müslim телевидениесе. Büyük Jingüнең 77 еллык уңайыннан хәтер бакчасы акциясы старт алды. Акцияның максаты Büyük Vatan сугышында һәлак булган һәркемнең исемен мәңгеләштерү. Акция беренче тапкыр 2020 елда оештырылган иде. Büyük Vatan сугышында 27 миллион кеше һәлак була. Müslim районыннан сугышка 8300 кеше китә. Шуларның 5200 яу кырында ятып калды. Аларның һәрберсе истәлегенә агачлар утыртылачак. Безнең әби бабаларыбызның кылган батырлыкларын онытырга хакыбыз юк. Өметләнеп калабыз, шушы наратларыбыз бик матур итеп үсеп китәр. Һәм инде балаларыбызга истәлек булып, алар да шушы бакчаны карап торырлар дип өметләнәбез. Бу көнне Müslim электр шелтерләре җәмгыяте янында 1000ләп нарат утыртылды. Агач утыртуда районның мәдәният, мәгариф, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлекләре катнашты. Алдагы көнне политехника техникумында укучылар да агач утыртырга чыкты. Егет-кызлар акция кысаларында 500 төп кайын утыртты. Әлеге акция безнең хәтер бакчасы акциясы дип атала. Бөек Ватан сугышында һәлак булып калган бабаларыбыз истәлегенә менә шу агачлар утыртыла. Инде элек-электән үк әлеге гадәт безнең дәвам итә, чөнки безнең әниләр дә әйтә торганнар, менә бу әлеге
бакчада әлеге агачларны без утырттык. Менә безнең белән бергә картайып киләләр инде әлеге агачлар дип. Акция Россия Федерациясы президенты Владимир Путин кушуы буенча үткәрелә. Быел Хәтер бакчасы акциясы 3нче тапкыр уза. Илебез азатлыгы өчен көрәшкән ватандашларыбызны онытырга хакыбыз юк. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү өчен һәркем үз өлешен кертсен иде. Римма Абзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Зират изге урын, анда җирлегебездә яшәүче һәркемнең әби бабасы, туганнары күмелгән. Мәңгелек йортыбызны чистартып, тәртипкә китереп тору һәрберебезнең изге бурычы. Мөслим зиратын чистарту буенча да соңгы елларда зур эшләр башкарылды. Быел да авылдашларыбыз өмәгә чыктылар. Май бәйрәмнәре җитеп, авылдашларның ел вакыты күбәю белән зират чистарту өмәләре үткәрү, аларга читтән кайткан якташларыбызның да кушылуы матур гадәткә әйләнеп бара. Бу эш кирәк, бу изге гамәл. Һәм инде без зияратларны бит икенче йортыбыз дип йөртәбез. Шулай булгач монда тәртип булырга тиеш. Һәр даим бу эш инде әйтик бер көндә, ике көндә генә башкарылмыйча, җәй дәвамында дәвам итәргә тиеш. Без шу бүрәннәреннән, шу арындыру эшләрендә җәй көннәрендә катнашырга тиешбез. Мондый өмәләрне ел сайын җирлегебезнең оешма предприятиеләре көче белән башкару мөслимләрнең матур традициясе. Һәр оешма үзенә билгеләнгән территориядә чистарту эшләре башкара. Техника белән тәэмин итүдә үз җаена салынган. Бергә күмәкләп эшләгәндә бик җайлы эшләнә эш. Аллага шөкер. Һәм инде минем барысында өндисем килә. Елда шушылай зияратка җыелганда барчабыз да килеп бергәләшеп эшләсәк, бик матур, бик олы эшләп бурчыбызны үтәр идек. Муслим зираты җәмәгать зираты статусына ия. Төрле конфессиядәге мәрхүмнәр бер зиратта җирләнә. Уңайлылык өчен төп капкадан тыш урожайны урамы яклап, өстәмә капка төзү, юл ясау, барлык территорияны койма белән әйләндереп алу Муслим авыл җирлегенең алдагы 3 еллык планына кертелгән. Елдагыча безнең инде зияратта өмә оештырылды. Безнең зиярат бүленде оешмаларга. Һәм инде һәрбер оешмалар Аллага шөкер бөтенсә чыктылар. Теге 2 көнгә бүлдек без аны. Пятница, субботага чыгып барсы да эшләр инде. Мобия һәм август ХПП техника белән тәэмин иттеләр безгә. Быелгы өмәләрдә өлкән буын кешеләренең күбрәк булуы күзгә ташланды. Каберлекләрне чистарту йоласы буыннар аша яшьләргә тапшырылырга тиеш. Шул вакытта гына һәркемнең соңгы йорты булган зиратларда тулы тәртип урнашачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Күңелләребезне сафландыручы, җаннарыбызны паклаучы Рамазан ае тәмамланды. Ураза гаете һәр мөселманның көтеп алган олы бәйрәме. Гаетне һәр елдагыча зурлап бәйрәм итте мөселманнар. Бу хакта хәбәрчеләребез репортажын карагыз. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Район үзәгендәге җәмигъ мәчете халык белән тулы иде. Иратлар зур, хатын-кызлар кече залдан урын алды. Бәйрәмгә килүчеләрне мәкамлы Коръән аятлары үзенә җәлеп итте. Вагаздан соң Илгиз хәзрәт Сунгатуллин район мөхтәсибәте исеменнән бәйрәм белән котлады. Аллаһның рәхмәте белән инде безнең җирлегебездә Рамазан айлары үтеп китте. Инде бер яктан моңсу да, икенче яктан Аллага шөкер инде гает бәйрәме. Исән-сау гына уразаларны тотып, ифтарларны кылып уздырырга Аллаһ тәрә насыйп итте. Аллаһның рәхмәте белән инде быел менә Аллага шөкер кешеләр дә күбрәк булды. Теге елдан алганда әлхәмдүлилләһ инде күбесе менә терелеп килүчеләр дә бар, сафка басучылар да бар. Әлхәмдүлилләһ инде Аллаһ тәрә бу ширләрдән безне авырлардан ярак кылсын. Тантанада район башлыгы Альберт Хужин да катнашты. Ул райондашларыбызга һәм кунакларга котлауларын җиткерде. Бер-беребезнең белән дус, матур яшәп, инде уңайлабыз, илебез, районыбыз, бөтен җирдә тәртип булыр. Тагын бер катрса тотыгыз сезне шул матур бәйрәмнән хәбәр итәргә. Котлаулардан соң гает намазы укылды. Ахырда теләге булган һәркем сый-нигъмәтле табын артында бәйрәм коймагыннан авыз итте. Дуслар, күптән күрешмәгән танышларның, туганнарның бер-берсе белән күрешеп очрашу урынына әверелде бу бәйрәм. İslam için, İslam'da yaşamışlar için barımızda da bik matur, bik mühürlü beyram. Dünyalar tanış, Allah'a şükür. Şulay tanış bulsun elbette kileşekte. Beyramını, beyram şekilip, uzdırıp, teşekkürle kuruşup, burgandan kurmağına azapıyor ilerinde. Şuna şunda beyramdan kurtağına şeyler işip, yapar kaçtağı şeyler işe Allah'a sallallahu aleyhi ve sellem.
Бәйрәм төштән соң Яшьлек стадионында төрле ярышлар, бәйгеләр белән дәвам итте. Кызлар һәм малайлар, хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен аерым мәйданчыкларда күп төрле күңел ачу уеннары оештырылган иде. Канат тарту, шүлмәк, вату әйбер, кисү, кул көрәше, капчык киеп йөгерү һәм башка бик күп төрле кызыклы уен ярышларда катнашты бәйрәмгә килүчеләр. Сәхнәдән Коръән сүрәләре, дугалар, шигырьләр укыган һәммә кеше бүләкләр алды. Нәниләребез Аргамак ат спорты мәктәбенең Алия һәм Августина кушаматлы атларында йөреп күңел ачты. Теләге булганнар пылау һәм карабудай боткасы белән сыйланды, шәй тәмнәреннән авыз итте. Бәйрәм зур флешмоб, отжимание ярышы белән тәмамланды. Бәйрәм җылысы һәр йортка иңсен, һәр гаиләгә иминлек китерсен дигән теләктә калабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм чорында Мөслимдә Татар кызы бәйгесенең зона туры үтте. Татар халкының йолаларын, милли гореф-гадәтләрен саклауга корылган әлеге бәйге бу көннәрдә зоналарда бара. Зона ярышларыннан соң кызларны финал көтә. Урыннан Римма Абзалова репортажы. Татар кызы матурлык бәйгесе түгел. Татар кызлары уңганлыкта, булганлыкта ярыша. Бәйге кызларның милли гореф-гадәтләрне республикабызның тарихын ни дәрәҗәдә белүләрен ачыклый. Шул ук вакытта кызлар иҗади сәләтләрен һәм әлбәттә инде туган телебезне яхшы белүләрен дә күрсәтә. 10 районнан кыз катнашырга тиеш иде, но ниндер сәбәпләр аркылы бүген инде 7 районнан безнең кызларыбыз катнашачак, якын тирә районнардан. Бу бәйгенең максаты әлбәттә ки безнең татар халкының, татар хатын-кызының тыйнаклыгын, матурлыгын күрсәтү өчен мәгънәсендә татар кызы бәйгесе ул матурлык, милли традициялар һәм осталык бәйгесе. Татар кызы фестивале нәкъ менә безнең кызларыбызның милли йөзен, ватанпәрвәрлеген ачу максатыннан уздырыла. Үзебезнең Казан ханнары, милләтебез тарихы, гореф-гадәтләр, бала тугач 40 көнгә кадәр нинди юллар башкарылырга тиеш. Шушы темаларга кагылышлы сораулар буенча без инде кызларыбызны сынаячакбыз. Мөслим районында татар теленең, татар гореф-гадәтләренең сакланышы буенча без бик тырышабыз. Татар халкының гүзәл якларын өскә күтәреп, үзебезнең татарлыгыбыз белән горурланып яшәйбез. Кызлар еңелек үзләре белән таныштырды, иҗади сәләтләрен күрсәтте. Конкурста катнашучылар биюгә оста булып чыкты һәм шигырьләр сөйләде. Дефиледан соң интеллектуаль сорауларга җавап бирделәр. Сораулар нигездә Татарстан тарихы, географиясе, күренекле шәхесләр һәм милли йолаларга кагылышлы иде. Татар кызы минем уйлавымча беренче чиратта үз ана телен камил белергә тиеш. Һәм инде ул ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне барысын да белергә һәм инде шул ук вакытта замана белән бер рәттән атларга тиеш. Чөнки замана көннән-көн алга бара. Мин беренче тапкыр катнашам, мин модель булып эшлим. Мәскәү һәм Казан кибетләре өчен фотога төшкән. Мин дулкынланам, әз генә борчылам, әз генә куркам, ләкин миңа бик ошый. Бәйге кызларның аш-суга осталыгын бәяләү белән төгәлләнде. Милли ашларны кызлар өйләрендә әзерләп алып килгән иде. Мөслим данын бәйгедә Мәлләтамак кызы Регина Шайгарданова яклады. Милли ризыкка гөбәдия үзем пешердем. Бу минем иң яраткан милли ризыкларымның берсе. Әбиемнең эш тәртибе буенча, пешерү тәртибе буенча пешердем. Телне саклау, гореф-гадәтне саклау ул бары тик үзебездән генә тора. Татар кызы бәйгесе Чиләбе өлкәсеннән тарихын башлый. Һәм инде менә 10 елдан артык һәр ел сайын олы бер бәйге ясыйбыз. Зональ этаплар узганнан соң безне ярым финал көтә Казан шәһәрендә һәм инде 12 финалист кыз безнең республика күләм бәйгедә сыналачаклар. Нәтиҗәдә Мөслим зонасыннан бәйгенең ярым финалына 4 кыз үтте. Алар Мөслимнән Регина Шайгарданова, Мензәләдән Илвина Фарисова, Түбән Камадан Илюзия Нургалиева һәм Йорчалладан Роза Әмирова. Ярым финал май аенда булыр дип көтелә. Кызларга уңышлар телибез. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мизгел яшәр үзәгендә районның опека һәм попечительлек бүлегенең киңәйтелгән утырышы үтте. Аның эшендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бала аның мәнфәгатьләренә зыян килерлек булмаса, гаиләдә әти-әни тәрбиясендә үсәргә тиеш. Ләкин әти-әниләрнең әхлаксызлыгы балаларның бәхетсезлегенә әйләнеп бара. Бүгенге көндә республика буенча 585 бала балалар йортларында, приютларда тәрбияләнә. Бүгенге көндә Мөслим районында 48 приемный гаилә бар, анда 88 бала тәрбияләнә. Опека гаиләләребез безнең 20, аларда 27 ятим тәрбияләнә. Безнең семьябызда инде 8 бала, безнең үзебездә
Приемный балаларыбыз дип әйтәбез, әти мәне дип йөгереп йөриләр. Алар һәр вакыт инде малайлар үзләренең өчен эшләр максимларны. Кызларыбыз инде алар әниләр янында ашарга пешерү, әзерләү бөтенсен үзебезчә үретергә җыенабыз инде. Үрәнәләр Аллага шөкер. Нигенә булмасын, бала гаилә җылысын тоеп үсәргә тиеш. Үзен яратучы гаиләдә генә ул өлкәннәргә, әти-әнисенә хөрмәт белән карарга өйрәнә. Үз канатын аңа үз гаиләңә сыйдырып, аңа гаилә җылысы, ата-ана назы биреп яшәү иң саваплы эшләрдән. Һәм шуның белән бергә зур җаваплылыкта. Шуңа күрә районыбыз бу мәсьәләдә үзенең мәрхәмәтле балаларга шын тәрбия биргә әзер булган әти-әниләр булу белән күренекле дип әйтәсем килә. Без үзебезнең гаиләгә 6 баланы алдык. Беренче балалар инде үсеп, үз гаиләләре белән чыгып киттеләр. Алар безгә таяныш булды, без аларга таяныш булдык. Бер-беребезне аңлап, бик тату, бик дус яшәдек. Аларның тормышта шундый авыр хәлдә калган балаларга ярдәм итә алабызга без бик сөенәбез. Алдагы көндә аларның бәхетле, сәламәт булуларын телибез. Җыелышта тәрбиягә бала алган әти-әниләр шактый күп иде. Шит балага үз гаиләләрендә урын биргән, үксезләргә күңел җылысын бүләк итеп яшәгән райондашларыбызның елдан-ел арта баруы сөендерә. Бу дөньяда һәркем гаилә җылысын тоеп яшәсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим районының яшьлек спорт комплексында татарча көрәш буенча 2008 елга яшь үсмерләр арасында татарча көрәш ярышы үтте. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Татарча көрәш соңгы елларда җирлегебездә аеруча популяр, милли көрәшкә яшь үсмерләр генә түгел, балалар да ныклап тартыла башлады. Район беренчелеге 2008 елда балалар арасында җиденче авырлыгында татарча көрәш буенча безнең гореф-гадәтләребезгә, ата-бабаларыбызга килгән милли көрәшебез буенча ярыш үтә. Бу инде көрәшчеләребез безнең киләчәктә район беренчелегендә җиңүчеләр Татарстан беренчелегенә китә. Ярышка Аллаһ хәбәрсә инде шундый өмет белән без отбор итеп үткәрәбез. Тренерлар белән сөйләшеп инде бүген яшүсмерләр арасында көрәш турниры үткәрергә уйладык һәм инде аның ярышлары бу алдагы ярышларга бу как отборочный булып та бара инде һәм безнең районда яшүсмерләр арасында көрәшне популярлаштырырга исәпләп шул оештырылган ярыш. Районда көчле тренерлар булганда көрәш үсештә булачак. Бүген җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Спорт мәктәбенең Мөслим гимназиясе, Боек югары табан Михайловка мәктәпләрендә филиаллар эшләп килә. Спорт залларында чыныгып үскән балалар матур уңышлары белән сөендерә. Икенче мәртәбә киләм, мин Боектан көрәшне бик яратам. Дөньяшым әйбәт көрәшче буласы килә. Мин көрәшне нык яратам. Мин әтием көрәшче иде. Мин дә көрәшче буласы килә. Үз үлчәү авырлыкларында Нияз Дәүләтшин, Данияр Сәйдгалиев, Станислав Тукбаев, Фәрхат Ногманов, Рамазан Галиев, Самат Ногманов, Данил Шакиров беренче урынны яулады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашам. Хәбәрләр блогыннан соң сез алар илгә җиңү китерделәр исемле тапшыру карый аласыз. Ул җиңүнең 77 еллыгы уңаеннан әзерләнде. Флора Саитовна дип беләләр аны. Ул укыткан укучылар бүген инде үзләре оныклар сөя. Флора Кашапова озак еллар иске мәктәптә химия һәм биология фәннәрен укыта. Төп мөслимлеге булмаса да, җирлегебездә әллә кайчаннан үз кеше ул. 9 май җиңү бәйрәме көне уңаеннан без Флора Саитовнаны бәйрәм белән котларга килдек. Арабызда шундый кешеләр булуы белән без бик горурланабыз. Балаларны алар үрнәгендә тәрбиялибез. Ул безнең хөрмәткә лаек укытучыбыз. Флора апаның хәтере бүген дә кызлар сокланырлык. Берничә ел элек булган вакыйгаларның нечкәлекләрен төгәл белә. Шүрәлене дә бер тында сөйләп чыкты. 100 яшын куучы әбекәйдә булса да булыр икән хәтер. Әби дип әйтергә тел дә әйләнмәй, югыйсә язмыш аны башыннан гына сыйпап тормаган.
Soğuş başlanğanda mena 11 yaş idi. Ул жылларның авырлыгын бик күп сөйләделәр, бик күп яздылар, инде бик күп булды, аның сүзе бик күп булды. Мин инде хәзер эстәп тормыйм. Мин дә шулык авыр тормышта үскән бала. Флёр апа бүген ул авырат белән килене Дилбәр тәрбиясендә гомер кечерә. Озак яшәүнең сире дөрес тормыш рәвеше алып баруда ди ул. 93 яшы белән бара. Шундый матур, үзе акылга аяк. Bütün әйберне хәтерли, bütün оныкларын туган көннәрен белә, бөтенебезнең кайсан нинди нәрсә белән шөгыльләнгәнебезне бөтенесен белеп тора. Бер кешене бутамый. Хәтере дә әйбәт, үзе дә бик әйбәт, тәрбиядә бик әйбәт, тәрбиядә яшәгәчтән шундый матур тормыш кичерә. Инде исән булсын. Мәхсүт Латыйповка сугыш башланганда 11 яшь була, бик барасым килсә дә сугышка бару өчен яшем тулмаган иде ди Мәхсүт абый. 1945 елның көзендә ул Серга заводында токар булып эшли. Хәрби хезмәте аның 5 елга сузыла. Баренцева диңгезен аркылыга буйга кичкән райондашыбыз яшьлек елларын бүген дә сагынып искә ала. Яшь чак бик авыр елларга туры килде. Сугыш еллары. Сугыш елларында укуның да рәте булмады, колхозга İşke bara turgan egende ot jigip tırmalap, saban sürüp, boşka şunday kolxoza işlep yerdek oku. Ol vaqtda sentyabrda deb oktyabr, noyabrlarda gina boshlanib turgan edi. Nima desam, eng batati yaşarında deb aytsam, yolg'alaman, aldashmam. Ana bek zo'r rahmat, u bizni ayakka bastırdı, kişiyettirdi, 3 bala östürüp mine hozirgi kunda da biz onun bilan maturgina yaşap yatamiz. Ana bugungi kunda endi 93 yaş. Bik matur yaşaymiz. Yoshlarga, bizning shekilli yoshlarga to'g'ri kelgan bütün og'riqlarni benim o'zimga da kechishga to'g'ri keldiğinde ularni ochliq, yalang'ochlik, kiyim yo'q. Yerge yok, şabata bana bıyıklı şabata diye başlayan emin bıyıklı şabata bulganlar ol çatki oya kiyeme sarala. Ol bit operatlaşında tuzaydı yaş kişiye balaşağa. Укучылар Мәхсүт абыйга матур җырларын, шигырьләрен бүләк итте. Бер гасырлык гомерен куып баручы Мәхсүт ага укучылар белән бик күңелле итеп вакыт үткәрде. Дней военных грозная мелодия, радость или горькая нужда, все проходит, остается Родина, то, что не изменит никогда. Гимназияның 9-нчы сыйныф укучылары класс җитәкчеләре Илмира Тимергалиева белән тыл ветераны Рәйсә Гобайдуллинаны котлап кайтты. Biz Рәйсә апаны котларга килдек. Безнең өчен ул инде бик тә горурлык, мөслимебездә шундый олы дәрәҗәле кешеләр булу белән һәм без аңа саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Рәйсә апа улы Илдар белән килене Сирина тәрбиясендә яши. Әниле, кызлы булып яшәүче килемле кайнана, дус һәм тату булып инде 35 ел бергә гомер кичерә. Biz әнигә бик рәхмәтле. Biz аның белән 32 ел гомер итәбез хәзер. Ул безгә терәк, biz аңа озын гомер телибез әле. Әнигә безнең 92 яшь бүген көндә тула. Тиздән biz аңа тагында шундый матур тормышта яшәүбезне теләп калабыз. Саулык, сәламәтлек телибез biz аңа. 5 бала калдык хәткәйдән. Sıyır var indi. O vakitte enkey isen indi. Enkey bulavını ındrakovat etti. İkmekke, İskavol kalkuduna. Şundan indi. Otna sayın, şundan sayın varıp onu kaytadırıya kalkut presidenine kirip. Рәйсә апага 91 яшь. Әтисен сугышка озатып калганда кызамык авыруын эләктергән 10 яшьлек кыз кадерле кешесе белән саубуллашуны бүгенгедәй хәтерли. Әткәй китте 41 елны сугышка, мин урын өстендә калдым кызамык белән шилеп. Күзләрем күрбидер. Әткәйгә бәхил бул, исәнеме кайтып язсын дип әйтеп. Эй, кызым диде, әби әйтте. Ничек белдең бу сүзләрне диде. Әтисе кайтасына ихластан ышана Рәйсә. Бер кашык ан өчен әнисе белән утауга әз йөрми ул. Бүген үз аяклары белән йөрүнең сирен хәрәкәттә булуда күрә Рәйсә апа.
Мен 19 жыл гастрахта агент болып эшледим. Ниден заводтан чыккачтын. 19 жыл bir күн жол etmedim. Мен bir машинаға отырып бармадым. Неге 9 жылға барадырым, неге 60-қа барадырым. Жеу, bir машинаға отырып жүрмедім 19 жыл. Ул шағында машинасы да бик сирәк инде аның. Гөлсина Шәйхуллинага 84 яш. Сугыш кетергән мехнәтләрне бүген дә күз яшьләрсез генә искә алмый ул. Ике бәрәңге ашап мәктәпкә бара идек. Без ашамаган, бер генә үләндә калмагандыр. Бүген рәхәт тормышта яшибез ди Гөлсина апа. 7 класс бетердим. Күбәк нинде мәктәбендә ашарга булмады. İki bərəngi bilə otarğa barıb dürdük, məktəbə oqırğa. Başlıq müçet etdində, bir üləndə qalmadı. Ülənlərini küb açadıq, şunun da dəsik var yaşay тұрған bizdir indi. 19 yaşımda ənkeyinin ofisinin malayı qoydu. Siləbədən şuna yarıb çıxıb gittim. Əpilər olmağaç, üskə olmağaç. Хотишмасам яхшы кием кимәем микән дип. Гөлсина апа кызы Флүрә тәрбиясендә яши. Яшьлеге аның Шиләбедә тимер юл салуда узган. Юнлы өс-баш кием юнәтәм дип бик күп яшьләр кебек еракларга юл тоткан Гөлсина апа 7 ел урын өстенә калган тормыш иптәшен дә тәрбияләп соңгы юлга озата. Актаныш җегетен очраттым да, мундур яшькә ул да Актанышны татар баласы булгачтан чыгып киттем инде. Кушылдык. 56 елда кушылдым. Babayım soğuşun baletiye, oyağı raneniye, 7 yıl koradım canı kayım. Ne söyleşilmedi, ne dili bulmadı, ne oyağı bulmadı, ne kulu bulmadı. Балалар белән, гимназия укучылары белән, тыл ветераннарын котларга килдек. Бүгенге тыныч тормышта без бик рәхәт яшибез. Балаларыбызга, барлык әтиәниләргә, барлык мөслимләргә исән сау, сәламәт булып, куанып, сөенеп, шушы тыныч тормышта яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, сугышларны күрсәтмәсен, булганнарын туктатсын иде. Гөлсина апаны гимназия укучылары якынлашып килүче бәйрәмдә тәбрик итеп матур шигырьләр сөйләде. Гөлсина апаның истәлекләрен тыңлады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.